Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген Дөнья студиясендә кунакта халкыбызның өметле, яшь, талантлы һәм үзебезнең халкыбыз җырларын моңлы итеп өздереп җырлаучы җырчыбыз, "Голос дети" тапшыруында, бәйгесендә финалист булган, шулай күптән түгел генә Үзбәкстанда гөрләп узган Аваз бәйгесендә ярым финалист булган кызыбыз Сәйдә Мөхәммәтҗанова кунакта. Сәйдә, исәнмесез? Исәнмесез. Студиябездә күрүебезгә мин бик шатмын. Сәйдә, менә әле Үзбәкстаннан, яллардан, менә шушындый зур бәйгедән кайтып кына кирдегез дип әйтсәм дә була, Казанга, бит? Әйе. Һәм мин инде кайтуга, мин дөресен әйткәндә, сезнең кайтуыгызны көтеп тордым, сагынып көттем, һәм инде ничек тә Сәйдәне вакыты булганда тапшыруга чакырасы иде дип теләп тордым, һәм бик зур рәхмәт. Насыйп Мин булды. чакыруга, әйе, сез инде килеп тә җиттегез. Сезгә рәхмәт чакыруыгыз өчен. Сәйдә, менә без сезнең белән Дөнья студиясендә 2020 елда очрашканбыз икән. Менә шул вакыттан, әйме, 4 елдан артык вакыт узган, әйме? Сезнең тормышта шулкадәр күп вакыйгалар. Ул вакытта әле сез студент кына булып беренче курска укырга кергән идегез, әйме? Ул вакытта әле сезнең тормышыгызда бар да алда кебек иде. Менә бүген инде сез 4 елдан соң үзегезнең күпме уңышларыгыз белән сөйнә аласыз. Алар хакында безгә дә сөйли аласыз. Ул вакытта әле сез мин сайлау алдында дигән идегез. Мин җыр буенча гына китеп түгел, мин һөнәр сайларга телим дигән идегез. Әле мин тагын сезнең бер интервьюгызны хәтерлим, укыган идем. Сез анда җыр ул минем хобби гына дип, әйме? Менә бүген Сәйдә өчен җыр, сәхнә ул хобби гынамы? Сез әле һаман да сайлау алдындамы, әллә инде сез җыр юнәлешендә, менә шушы сәнгатебез юнәлешендә киттегезме? Беренче сорау шундый. Оһо. Барысын да әйтеп бетердем икән мин. Юк, хәзер инде мин үз юлымны, үз юнәлешемне сайладым дип әйтә алам. Җыр ул минем хобби гына түгел. Мин җыр белән инде профессиональ рәвештә шөгыльләнәм һәм иҗат юлын дәвам иттерергә уйлыйм. Әйе. Менә җыр юнәлешендә юлны дәвам итү, ул инде күптән түгел генә Үзбәкстанда булып узган менә шушы бәйгедән дә күренә, әйбит. Инде бер тапкыр сез бу юл аша уздыгыз. Шактый ул вакытта әле бала гына идегез, әйбит. "Голос дети" тапшыруында үзебезнең Россиядә уза торган конкурста катнаштыгыз. Ул вакытта сез ул конкурсның ниндидер теге рәхәт мизгелләрен генә түгел, менә шундый дулкынландыргыч, авыр мизгелләрендә уздыгыз. Анда бит әле бик күп кенә теге шундый моментлар булды, әйбит. Инде конкурстан төшеп калган дигәндә генә яңадан менә Ходай рәхмәте белән кире кайтардылар. Ул бит күпме стресс, әйме, Сәйдә? Һәм сез кабат Үзбәкстанга китеп бардыгыз. Мин сезне Үзбәкстанда булган шушы конкурста катнашканыгызны күргәч, я Ходаем, әйтәм, Сәйдә, син кабат шушы юлны узасың. Ни өчен узырга булдыгыз? Анысы бик спонтан килеп чыкты. Әниемә монда бик рәхмәтлемен. Әнием социаль челтәрләрне карап утырганда күрде шушы Аваз проектының, Голос проектының рекламасын. Һәм миңа тәкъдим итте: "Кызым, катнашып карамыйсыңмы Үзбәкстанда менә Голос проекты тәүге тапкыр, беренче тапкыр." Һәм шулай катнашырга булдым. Куркып тормадыгыз? Әйе, гаризамны тутырдым. Мине чакырдылар кастингта прослушиваниене үттем һәм шулай беренче турга да уздым. Татарский народ. Татарский, да, вариант? Татарская песня. Красавица.
Менә бездә Россиядә узган Голос дети тапшыруның шушы бәйгенең әйтик инде сайлап алу турлары һәм Үзбәкстанда узган проектның сайлап алу турлары охшашлык бармы, аерма бармы, әллә шул бер үк тәртиптә үтәме ике проектта? Юк, ике проектта бер үк тәртиптә үтә, чөнки бу бит инде голландская франшиза. Әйе. Һәм аларның тәртипләре бер булырга тиеш. Сакланырга тиеш. Әйе, сакланырга тиеш. Но аермасы бар нәрсәдә, менә Рәсәй Голос детига караганда, Үзбекстандагы Голоста безнең татар җырыбызны үткәрергә җиңелрәк иде. Голос детидә бераз наставникларны түгел, редакторларны үгетләргә кирәк иде. Шул яктан җиңелрәк булды. Хәтта Овозда музыкаль редакторлар үзләре миннән сорадылар, сез бит инде татарча җырлаячаксыз безнең бәйгедә. Әйттем, әлбәттә татарча. Анда инде күпме алкышлар, анда инде тамашачыларның ничек каршы алуы әйбәт, аннары соң менә наставникларның да ничек иттереп, дөресен әйткәндә, авызларын ачып бөтенесенең тыңлаулары әйбәт сезнең җырлавыгызны. Ул Сәйдә бер яктан горурлык, икенче яктан җаваплылык әйбәт. Һәм бу инде сезнең тагын бер кат мин бары тик татарча гына җырлыйм дигән сүзегезгә дәлил булып тора, әйме? Бу Голосның җитәкчесе ул Голландия франшизасы. Һәм менә шушы Гөлҗамал җыры дөнья күләм рейтингка 2 тапкыр эләкте. Ягъни ни өчен дөнья күләм? Чөнки шушы франшиза бик күп илләрдә уздырыла. Бу проект шушы франшиза белән әйбәт. Һәм менә Голландия күреп алып, нәкъ менә татар җырын 2 тапкыр шундый бар исеме The Best of the Voice, то есть лучшие на проекте Голос. Менә нәкъ менә татар җырыбызны 2 тапкыр керттеләр шушы мировой рейтингка. Менә бу бит инде зур казаныш, әйме. Димәк, шушы проектның җитәкчеләре, шул ук чит илләрдәге җитәкчеләре Сәйдә Мөхәммәтҗанова башкарган Гөлҗамал җырын иң яхшы җыр дип рейтингка кертә. Сайлап алдылар. Сайлап ала. Һәм бу бит инде бөтен дөньяга, бөтен җир шарына үзебезнең Гөлҗамал җырыбызны таныткан дигән сүз. Шулай булып чыга бит инде Сәйдә. Шулай. Бу бик зур казаныш һәм әлбәттә менә әлеге бәйгедә шушы җыр белән генә катнашып та, хәтта алга таба үтмәгән очракта да Сәйдә, бу инде зур җиңү дигән сүз. Шушы Үзбәкстанда килеп кергәннән соң, шунда үзеңнең туган телеңдә җырлаганнан соң, сезгә карата мөнәсәбәт ниндирәк булды? Үзбекстан халкыннанмы? Әйе. Гомумән шундагы катнашучылардан, Үзбәкстан халкыннан. Мөнәсәбәт бик яхшы иде, мине бик җылы каршы алдылар, кабул иттеләр. Катнашучылар, Татарстанны белмәгәннәр, катнашучылар миннән сорый башладылар. Сезнең илдә ничек туйларны үткәрәләр? Шулай итеп безнең мәдәниятебез белән кызыксына башладылар. Шундый сораулар бирә башладылар. Жюри әгъзалары да, наставниклар да бик шундый җылы кабул иттеләр. Сивара бит инде беренче минутлардан борылды. Аннары соң мәдәният министры Задбек Назарбеков, Тахир Садыков, Яла группасының солисты Фарух Закиров, Фарух абый бөтенләй, миңа үземә генә әйтте инде, мин сине телидем күрергә үземнең төркемдә, ләкин син мине сайламадың. Мин менә шушы бәйгегә барганда да белгәч менә Сивара утыра, наставник булып. Шуны белгәч, шул хәтле сөендем, шул хәтле сакландым, чөнки мин аның фанаткасы һәм аның белән эшләп карыйсы килә иде. Ул минем өчен менә чын профессионал, үз эшен белә торган, яхшы белә торган. Алай булгач инде менә шундый сорау.
үзегез өчен Севарадан, аның белән аралашудан, аның менә мастер-классларында алган бит инде барыбер Әйе. конкурста алга таба әзерләнү барышында. Үзегез өчен Севарадан, аның сыйфатыннан, әйтик, аның холкыннан, аның эш тәҗрибәсеннән иң беренче алган, үзегез өчен алган тәҗрибә ул нәрсә булды? Нәрсәне үзегезгә ала алдыгыз Севарадан? Ну, әгәр дә без шушы музыкаль якларны караганда, мин бик курка идем импровизациялар ясарга. Менә аның белән эшли башлагач, ул бит инде үзегез әйтмеш, мастер-класслар да безгә күрсәтте. Мәсәлән, аларга бирәләр берәр нинди аккорд, һәм ул шундук импровизация ясый ала, бик матур шундый үзбәк мелизмнар белән, үзбәк мелизмнарны кыстырып безгә менә күрсәткәч, мин шундый, вау! Ух ты, мин дә шулай эшләп карыйсы килә. Һәм хәзер менә миңа бит инде барыбер төрле җырларны җырларга туры килә. Һәм үземне дә карый башладым. Әйе, минем дә импровизациялар килеп чыга башлады. Һәм менә шушы бик сөендерде. Менә шундый нидер курку хисе китә башлады. Ну, Севар миңа әйтте, сиңа бераз син тыйнак кыз диде. Ләкин сиңа бераз китергә кирәк шушы тыйнаклыктан яхшы мәгънәдә инде. Кыюрак булырга. Кыюрак булырга, раскрепоститься, башка сәйдәне бир безгә. Һәм Сәйдә, менә сез бит анда башка сәйдәне бир алдыгыз. Сезнең җырларыгызда, чыгышларыгызда ул сизелде. Менә шушы ярым финалда булган җырыгыз белән дә мин шул кадәр теге куркып та утырдым. Мин әйтәм, ахырга кадәр башкарып чыга алыр микән, Ходаем, нәрсә булыр икән бу дип. Ул чынлап та чын мәгънәсендә катлаулы иде дип белдем мин сезгә ул чыгышыгыз. Гомумән менә мондый ул бит алар тәкъдим итәргә мөмкин, җырны да тәкъдим итәргә мөмкин, нәрсәнедер импровизацияны да тәкъдим итәргә мөмкин, әйме, ләкин төп башкаручы бит сәхнәдә син. Менә шушы ниндидер теге куркуны ничек җиңеп чыга алдыгыз һәм ни дәрәҗәдә авыр булды үзбәк телендә җырлау? Үзбәк телендә җырлау минем өчен кыенрак булды. Мин үзбәк телендә башкарганда җыр әйтә иделәр башка кешеләр инде. Синдә бераз акцент бар. Менә шушы сүзне хаял дип түгел, хаял дип менә шулай әйтергә кирәк. Бу сүзне булай түгел, бераз бүтән җырга әйтергә кирәк. Монда каты кы, монда нечкә кы. Менә шундай берәрне әйтә башлагач, авыр икән, үзбәк теле авыр. Күп нечкәлекләре бар телнең. Ярым финалда мин җырладым Равшан Намозов репертуарыннан «Хаял» дигән җыр. Үзбәк телендә ул җырны миңа Севара тәкъдим итте. Севара әйтте, Равшан Намозов минем яраткан җырчыларымның берсе. Кызганычка каршы ул җырчы Равшан Намозов 2 ел элек вафат булган, һәм инде без, ягъни мин шушы җыр белән аны искә төшерергә булдым. Җыр авыр иде. Беренче тапкыр тыңлагач, ул минем күңелемә беренче тапкыр тыңлаганнан соң кермәде. Аннан күбрәк тыңлый башлагач, шунда уйлап куйдым, юк, җыр матур, җырга үзбәк мелизмнарда истәп була, ягъни татар мелизмнары бөтенләй дә миндә булмады шушы чыгышымда. Һәм әлбәттә бераз вакыт җитеп бетмәде, төшенеп бетерергә, тулысынча кереп бетергә бу җырга. Әйе, вакыт күбрәк булса, бәлки тагын да яхшырак килеп чыгыр иде, тагын да яхшырак җырлар идем. Монда туры эфир безнең, мин төнге, хәзер әйтәм, төнге 11-нче яртыда гына
чыгыш ясадым. Мгм. Вот, шуңа күрә дулкынлану хисе дә булды, әлбәттә. Әлбәттә. Ләкин аннан чыгышны карагач, әллә ни бик начар килеп чыкмады дип уйлап куйдым да, Начар түгел, ләкин менә шул кадәр теге тыңлап утырган кешеләр, әтияне нигездә анда әйтеп бит инде, алар тагын да мөгаен инде дулкынланып утырганнардыр. Әле без бит инде чит кеше буларак та, әтияне бит инде ул баласының бүтән ичке тойгыларын сизеп, туеп утыра. Бик матур чыгыш иде. Менә әле әйтергә кирәк, ярым финалга кадәр бүтән җирдә, бүтән илдә шушындый конкурска барып җитү, ул бит инде зур батырлык та, ул синең зур сәләтең хакында да сөйли, бит. Һәм әлбәттә бу Сәйдә сезнең иҗат тормышында тагын бер баскычка югары менү. Шуңа күрә монда һичшиксез сезгә бары тик котлау сүзләре һәм менә мондый тәҗрибә алу, мондый бәйгедә булу, ул безнең татар халкы өчен зур горурлыкта. Бәлки без моны аңлап бетермибездер, бит. Ләкин Сәйдә Мөхәммәтҗанова ул үзенең һәр эше белән менә үзенең ни дәрәҗәдә татар халкын танытырга тырышуын исбатлап тора. Бик зур нәрсә ул Үзбәкстанга кадәр барып, менә шушай татар җырларын башкару. Әле өстәмә рәвештә шул халыкның телендә җырлау. Зор етіп қойдың хаял, бедор етіп қойдың хаял. Зор етіп қойдың хаял, бедор етіп қойдың хаял. Sevge derdіге мені дучар етіп қойдың хаял. Sevge derdіге meni duçar edip koydun hayal. Oynatıp gittin meni, hem oynatıp gittin meni. Köy bilen sevgimni sen aşkar edip koydun hayal. Köy bilen sevgimni sen aşkar edip koydun hayal. Sevgi ham bir baxt ekan, yondirsa ham rohat ekan. Sevgi ham bir baxt ekan, yondirsa ham rohat ekan. Dildagi ishq faslini bahor etib qo'yding hayal. Dildagi ishq faslini bahor etib qo'yding hayal. Sevgim bir gul ekan, gulni sevish guli gul ekan. Sevgim bir gul ekan, gulni sevish guli gul ekan. Бәйге булгач бит инде дуслар да була, көндәшләр дә була, әйме. Менә үзара аралашу ничегрәк булды? Безнең төркем бик дус иде. Гомумән алганда. Дуслашып беттек. Хәзер инде проект биткәч, бәйге биткәч, сагынабыз бер-беребезне, язышабыз социаль челтәрләрдә. Һәм инде Алла бирсә,
Моның белән генә бетмәс минем Үзбекстандагы булган сәяхәтем, музыкаль сәяхәтем. Иншалла, без катнашучылар белән, кайбер катнашучылар белән дуэт эшләргә планлаштырабыз. Шуңа Алла бирсә, сез күрерсез дуэтларны да, үзбәк телендә, бәлки рус телендә дә. Һәм Севар белән дә дуэт булачак киләчәктә. Менә күпме иҗат тормышында күпме мөмкинлекләр ачылды бит сезгә. Әйе, әлбәттә. Сез бит моңа кадәр дә башка телләрдә җырлыйдыгыз, Кытай телендә дә җырладыгыз, әйме? Сезнең өчен бит чит телләрдә җырлау ул бүген генә барлыкка килгән яңа теге алым түгел, яңа ысул түгел, әйме? Менә ни өчен шулай зур игътибар бирәсез чит телләрдә җырлауларга да? Бу сезнең теге ниндидер бер эшкә кызыксынумы, иҗатны үстерү максатыннанмы? Менә ни өчен сез чит телләрдә дә җырлауга алындыгыз? Бик сирәк кеше алына бит инде, бигрәк тә теге телне тулысынча белмәгәндә ул бит куркыта. Әле рус телендә җырлап карыйлар, ләкин рус телендә җырлау ул бер нәрсә. Мәсәлән, шул ук татар кызына, әйме? Шул ук Кытай телендә җырлау, шул ук тагын итальян телендә, ялгышмасам, сез нинди телдә җырлаган идегез әле тагын? Шул ук менә хәзер үзбәк телендә җырлау, бу бит инде бик куркыта торган нәрсә кебек. Аның барыбер нечкәлекләрен белергә кирәк. Нечкәлекләрен белергә кирәк, әлбәттә, һәрбер телнең бик күп нечкәлекләре. Менә Кытай җырын өйрәнгәндә дә, мин бит аны бер үзем генә өйрәнмәдем. Мин аны өйрәндем Кытай теле укытучысы белән. Ул миңа акцент булмау өчен телне куйды, ишек дөресрәк сүзләрне әйтелешен инде. Һәм инде без хәзер альбом өстендә эшлибез. Ал альбом үзенә кертәчәк дөнья күләм җырларын. Һәм анда бер 10 телдә җырлаячакмын дип өметләнеп калам. 10 телдә? 10 телдә, бәлки азрак та булыр. Менә шу Кытай теле, төрек теле, гарәп теле, француз теле, Норвегия теле бар. Менә үзбәк теле стелде. Шулай итеп телләрне истибез. Кырым-татар теле дә бар. Камил, нинди телләрне беләсез? Аралаша аласыз. Җырлап кына түгел, аралаша ала торган телләрегез. Юк, аңладым. Ул урыс теле, татар теле, әлбәттә, инглиз теле, төрек теле. Безнең кичкенәдән үк сәхнәгә тартылган, кичкенәдән үк җырлап, тамашачылар арасында танылган җырчыларыбыз бар, бит. Һәм алар үсә җыр юлында сайлаучылары бар аның. Ләкин менә ул яшерен батырын түгел, бу ниндидер мин уйлап тауып кына әйткән фикер түгел. Кичкенәдән үк тамашачы арасында популяр булган балалар, алар кайберләре үсеп буйга җиткәннән соң тамашачы арасында үз урынын таба алмаска мөмкин.
Чөнки тамашачы аны бала буларак яраткан, ул аның күңелендә шулай саклана, һәм инде буйга җиткән кызны яисә егетне ул бик Сирәк тырышып кабул итә ала. җырласа да сирәк кабул итә ала. Әйбет. Мгм. Андый мисаллар бар тормышта. Ләкин сез менә ничектер балачактан ук җырласагыз да, минем уемда андый нәрсә бар иде. Әле менә сезнең белән беренче тапкыр тапшыруда утырганда да, ничек кабул итәр икән инде тамашачы хәзер менә студент булып киткән, укып киткән һәм алга таба үз тормышын дәвам итә торган Сәйдәне, әгәр дә ул сәхнәгә килсә дип әйме. Ләкин сез ничектер шундый бер бурылыш алып, сәхнәдә инде буйга җиткән, инде бөтенләй башка булган Сәйдәне бирә алдыгыз. Сез моны үзегез аңлап эшләдегезме, әллә бу үзеннән үзе килеп чыктымы? Тоемлау булдымы менә ниндидер? Менә бу күчеш чорына. Ну, тамашачы минем белән бергә үсте инде ул. Тамашачы мине үстерде. Ләкин үземә карата мин барыбер ниндидер шундый кайтавазлар ишетәм инде. Мин уйлаган идем, ул кечкенә кыз дип, ул инде шундый җиткән, үскән кыз. Мине һаман барыбер бала дип шулай нишләптер Кабул итәләр. кабул итәләр. Барыбер мин үземә шундый үземә карата шундый кайтавазлар ишетәм. Һәм бер вакыт бик нишләптер миңа ничектер уңайсыз мондый кайтавазлар ишетү булды һәм мин башка Сәйдәне күрсәтергә теләдем тамашачыларыма. Ягъни сез ике образны күрә аласыз. Менә беренче образ ул инде бөтенесенә таныш, Сәйдә, ике толым, калфак, тыйнак татар кызы образы. Һәм инде икенче Сәйдә ул башка да була ала, яңа, чөнки тамашачыларны барыбер яңа образлар белән дә җәлеп итәргә кирәк, шаккаттырырга кирәк. Гел бер образдан тамашачы арырга мөмкин. Һәм бу чыннан да шулай. Менә минем быел узды ике шәхси концертым Чулпан мәдәният үзәгендә һәм шушы концертым ике өлештән торды. Беренче өлештә тамашачы күрде инде таныш булган Сәйдәне. Анда татар халык җырлары, автор җырлары яңгырады. Икенче өлештә анда инде менә шушы яңа альбомнан да җырларны башкардым. Дөнья күләм җырлар яңгырады төрле телләрдә. Анда мин чалбарда, пиджакта да чыктым. Ягъни тышкы халәтемне дә, кыяфәтемне дә үзгәртергә булдым. Анда биюләр дә өстәлде, заманча биюләр, Казан бию ансамбле белән. Башка жанрлар, башка стильдә җырладым. Менә бер гашыкның сүзләре босса-нова стиле бит инде ул джаз белән катнаштырылган бразил стиле. Гомумән башка Сәйдәне күрсәтергә теләдем, чөнки менә 9 ел элек булган Сәйдә ул яхшы, ул миңа бик шундый Кадерле. Ләкин мин үсәм һәм минем барыбер дә ки фикерләр дә үзгәрә, дөньяга карашым да үзгәрә, үземнең тышкы кыяфәтемә дә карашларым башка түгел инде, ләкин барыбер дә ки гел менә ике тылым һәм күлмәк ул яхшы, ләкин башка Сәйдәне дә күрсәтергә теләгемне белдердем. Һәм Сәйдә миңа калса, бу теләк ул дөресен әйткәндә тормышка ашты. Һәм бүген инде бала Сәйдәне түгел, менә үзенең иҗат юлын сайлаган һәм һаман үсештә булган Сәйдәне күрәбез без. Бу бик әйбәт күренеш, әйбәт. Әле бит Сәйдәбез безнең ничектер үсештә генә түгел, аның гомумән бүтән төрле юнәлешләре бар. Сез бүген Казан филармониясендә эшлисез, шулай бит? Әйе. Һәм сез инде бүген безнең тамашачыларыбызга
эстрада җырлары белән генә, сәхнәдә җырлар белән генә түгел, сез безнең бүген Мәйсәрә образында тәкъдим итәсез. Шул ук. Бу миңа якын булган образ инде. Мәйсәрә образы. Ләкин бала Сәйдә түгел бит инде. Бу инде Әйе. хәзер безнең Мәйсәрәбез менә гомумән ул барыбер теге музыкаль булса да, ул бит инде барыбер роль. Ул бүтән роль. Менә аны ничек тормышка ашыралдыгыз? Мәйсәрәне бирә алдым дип уйлыйсызмы? Монда инде тамашачылардан сорарга кирәк миннән түгел. Тамашачылар әйбәт кабул итте. Безгә ошады Сәйдә. Ә менә эшке халәт ничегрәк? Эшке халәт минемчә бирә алдым Мәйсәрәне. Режиссер да әйтте, Чулпан Ринатовна, син бу спектакльдә үз үзеңне уйныйсың, Сәйдә. Син хәтта уйнарга да кирәкми. Образны монда инде бик күп кеше булышты. Бик зур рәхмәтлемен Чулпан Ринатовнага, ул инде спектакльнең төп режиссеры, аның әнисенә рәхмәтлемен. Ул инде Камал театрының артисткасы Рузия Мутагуллина. Вот Рузия апага бик зур рәхмәт, чөнки сәхнәдә җырлаганда ул бер, ә менә театрда уйнау ул бөтенләй икенче дөнья. Һәм мин бик шат шундый тәҗрибә булуга, башка дөньяны күрдем, театр дөньясын, ничек анда эш кайный. Бу бик кызыклы тәҗрибә. Менә быел тиздән ала бирсә, шулай ук премьера булачак. Анда мин инде Мәйсәрәне түгел, Зөләйханы уйныйм. Йосыф һәм Зөләйха дип аталачак безнең спектакль, шулай ук музыкаль, бию белән катнаштырылган. Анда мин инде Зөләйханы уйнаячакмын. Яшь Зөләйханы, кар Зөләйханы Чулпан Ринатовна уйнаячак. Шуңа менә әзерләнәбез премьерага, шулай ук эшлибез спектакль, образ өстендә эшлим. Һәм менә көтеп торыгыз. Менә бит нинди кызыклы образлар, нинди кызыклы иҗат бит Сәйдә. Гомумән менә мондый иҗат дөньясында кайный торган Сәйдәнең башка ниндидер эшләргә, үзенең шәхси тормышына, үзенең ниндидер хоббиларына вакыты каламы, юкмы? Юк, нишләп, әлбәттә кала. Хоббига килгәндә мин сәяхәт итәргә яратам. Һәм менә Үзбекстанга чыгуым да минем хобби белән бәйле. Чөнки форсаттан файдаланып инде мин Самарканд шәһәрен күрдем, Бухарага барып кайттым, төрле архитектураны күрдем. Бу әлбәттә бик сөендерә. Тагын ала бирсә, башка илләрне дә күрергә насыйп булсын. Насыйп булсын. Әле башка илләрдә булган, бәйгеләрдә, конкурсларда катнашырга насыйп булсын. Әйе, менә тиздән фестиваль булачак Казакстанда, Voice of Turan дигән. Менә анда барачакмын ала бирсә. Алай булгач, әле без казак телендә җырлаган Әйе, казак телендә инде хәзер җыр сайланды һәм әзерлибез. Аранжировкаларны җыр өстендә әле эшлисе бар, вакыт бар, шуңа да әзерләнәбез параллель рәвештә. На спектакль, бу фестивальдә килеп чыкты Казакстанда. Әле көтелә шәхси концертымда. Әле төгәл әйтә алмыйм, кайчан, бәлки ул ноябрьнең ахырында, декабрьләрнең башында булачак. Пирамидада бик барысы да ала бирсә килеп чыкса, кызыклы формат булачак. Үзбекстандан да үземнең дусларымны чакырасы килә, Севарында да чакырасы килә, килеп чыкса, әлегә сөйләшүләр бара. Димәк, әле без рәхәтләнеп Сәйдәнең яңа концертында яңа дусларын да күрәчәкбез, аның яңа иҗат юлын да күрәчәкбез. Яңа иҗади менә шушындый матур чыгышларын да карап сөенәчәкбез. Менә инде без тапшыруыбыз барышында
Сезнең җырларыгызны, видео язмаларыгызны биреп барсак та, барыбер менә шушында студияда кара-каршы утырган килеш Сәйдәдән, әлбәттә, бер генә куплет булса да, бәлки үзбәк телендәдер. Бәлки башка. Мин инде ничек дип әйтим, таләп итмим, ләкин Сәйдәнең үз күңеленә хуш килә торган бу минутта менә шушыны җырлыйм әле дип әйткән берәр җырыннан бер куплет булса да мин ишетергә теләр идем, тамашачыларыбызга җиткерергә теләр идем. Әйдәгез. Менә авызда катнашканда икенче этапта мин җырладым Кумуша Закова репертуарыннан "Онытма мине" дигән җырны. Ул җырмя бик Бик матур җырлыйм да шуны. Менә шуны башкарып үтәсем килә. Sen ketersen can ginem, sen ketersen. Olis yollar seni çorlar, çorlar zaman. Orzularing olamiga yor yetersen. Men qolarman ko'zim giryon, dilda hicron. Unutma beni qaylarda çekme fırak. Yakındama ya yirak meni esla. Unutma beni nur topgan çok yosh oqshomlar berib bardosh meni esla. Unutma beni oshganda dovon yoqqanda dog'i hijron meni esla. Kulib boq siniq bol baxtimiz topmay zavol meni esla. Әфәрин. Рахмет. Әфәрин, Сәйдә, шундай йотлыгып тыңлый торган һәм әйтер идем, үзбәк телен күптән белә торган кыз кебек матур иттереп җырладыгыз. Бик зур рәхмәт әле концертыгызда да. Алла бирсә, бу җырны һичшиксез җырларсыз дип мин көтеп калам. Концертымда да түгел, татар җырында да шушы җырны ишетәчәксез ала бирсә. Әле шулай юкмы? Әле шулай ук. Алай булгач, Сәйдә, менә зур уңышлар телим мин сезгә. Һәм әлбәттә, менә әйтеп үттегез, күпме проектлар әле сезнең, әйме? Инде күз алдында тоткан проектлар. Менә һәрбер проектыгызда уңышлы булсын. Амин. Һәрберсе дә менә шулай сезгә ничектер юл ачылып торсын. Янәшәгездә бары тик менә шушындый сезнең иҗатыгызны хуплый торган кешеләр булсын, ярдәм кулы суза торган кешеләр булсын сезнең һәрвакытта да янәшәгездә. Һәм тапшырубыз ахырында, Сәйдә, минем сезгә менә шундый бер мөмкинлек бирәсем килә. Быел Бөтен дөнья татар конгрессы 2024 елны шәхесләр елы дип игълан итәйме. Һәм әлбәттә без үзебезнең тапшыруларыбызда менә шушы халкыбызга хезмәт итә торган кешеләрне чакырабыз. Без бит инде гадәттә шәхесләр дигәч ул өлкән яшьтә булырга тиеш шәхес дип әйтәбез, әйме? Гадәттә бит инде без үзебезнең арабыздан китеп барган халкыбызга хезмәт итүче кешеләрне әйтәбез. Ләкин юк. Шәхес ул безнең арабызда, менә шушы халкыбызны танытып яшәүче яшьләребез дә, алар да шәхес. Менә мин дә сезне шундый шәхесләребезнең берсе дип атар идем. Һәм безнең шәхес фикер дигән сәхифәбез бар. Менә шул сәхифәбездә без һәрвакытта да үзебезнең шәхесләребезнең фикерләрен җиткерәбез. Сәйдә бүген, Сәйдә Мөхәммәтҗанова үзенең халкына нинди фикерен җиткерергә теләр иде? Әйдәгез әле. Нәрсә әйтергә теләр идегез? Менә мин әйтәм, төп максатым тормышымда хатын-кызның ул әлбәттә гаиләле булу. Ул беренче урында, инде икенче урында шундый максат белән яшим, безнең татар мәдәниятебезне бөтен дөньяга таныту һәм менә шушы бәйгеләрдә катнашу да ул шул хәтле зур мөмкинлек бирә безнең татар җырыбызны чит илләргә яңгырату, таныту име. Тамашачыларга шундый фикерне җиткерәсе килә, менә бигрәк тә менә гаиләдә балаларыгыз булса, алар белән гел татар телендә сөйләшегез, чөнки телне саклау иң беренче чиратта ул гаиләдән килә, әти-әнидән килә. Әгәр дә гаиләдә үз телендә сөйләшмәсәләр,
Безнең тел әлбәттә кызганычка каршы китеп барачак. Шуңа менә барлык әти-әниләргә шундый фикеремне җиткерәсем килә. Балаларыгыз белән үз телендә сөйләшегез, татар телебез яшәсен. Күп еллар. Бу инде теге ниндидер бит акыл сату гына түгел, үз тәҗрибәсе булган кеше. Шулай бит, Сәйдә. Менә бу урында тагын бер сорау бирим әле алай булгачтан. Гадәттә бит инде әйтәләр, татар теле белән ерак китеп булмый. Татар теле белән каядыр укып булмый, уңышка ирешеп булмый диләр. Сез һәр вакытта да үзегезнең татар телегездә сөйләшәсез. Сез татар телендә укыдыгыз. Кымачауладымы сезгә татар теле? Юк, татар теле миңа бер тәк кымачауламады. Киресенчә, тормышымда татар теле булуы үз телемдә бик камил булмаса да сөйләшә белү гел булышып торды, ярдәм итеп торды. Хәтта менә авызда да катнашканда мин наставниклар белән, реакцияләр белән барлык интервьюларны үз телемдә татар телендә бирдем һәм бернинди проблема китермәде. Чөнки без төрки халыклар. Сезне аңладылар. Тулысынча булмаса да, Барыбер фикер сөрешен аңлыйлар. Аңлыйлар. Бездә үзбәкләрне аңладык. Бездә үзбәкләрне аңладык. Шуңа менә күп телләрне барыбер белү ул бер кайчан да сиңа кымачауламас. Нихәтле син күп тел беләсең, шу хәтле синдә мөмкинлек туа. Камиллек барлыкка килә. Шуңа үз телегездә сөйләшегез, үз телегезне белегез. Сәйдә, бик зур рәхмәт. Бүгенге тапшыруга килеп, менә шушлай вакыт тауып, үзегезнең кичерешләрегез белән, үзегезнең шушы булган проектларыгыз белән уртаклашкан өчен бик зур рәхмәт. Уңышларны теләп калабыз. Һәм әлбәттә, менә шушы сезнең бүтән иҗади мөмкинлекләрегезне үстерүдә ярдәм иткән һәм сезнең терәгез булган әти-әниегезгә дә без бик зур рәхмәт әйтәбез. Аларга бик зур рәхмәт. Әле бергәләшеп, менә шулай бер-берегезгә терәк булып, матур гаилә булып яшәргә насыйп булсын. Амин, рәхмәт сезгә чакыруыгыз өчен. Хөрмәтле милләттәшләребез, бүген Дөнья студиясендә кунакта безнең танылган җырчыбыз, безнең яшь, өметле, халкыбызга моңлы җырларны, халкыбыз җырларын бүләк итүче җырчыбыз Сәйдә Мөхәммәтҗанова иде. Әңгәмәне Энҗи Шәһидин алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр сау буллашабыз.